Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, hurmatli buvalılar. Biz sizga Buva muhtasibatining төшерү төркеме әзерләгән декабрь ayында уздырылган дини чараларның видео журналын тәкъдим итәбез. Рахим итеп карагыз. Эфирыбызның төп вакыйгалары. Буа мәдрәсәсендә Коръән бәйгесе үтте. Буа имамнары белемнәрен ныгытты. Мөхтәсибебез эшлекле сәфәре белән Яңа Тинчәле авылында. Кайбыш районында мөхтәсибебез вагаз кичәсендә катнашты. Түбән Наратбашы авылында яңа имам. Буа имамнарының еллык эшчәнлеге. Буа мәдрәсәсендә Коръән хатимы тамамланды. Анта нурун ала нур, анта мисбах. 2 декабрь көнне Буа мәдрәсәсендә 6 район катнашында Коръән хатимне яттан уку ярышы бәйгесе үтте. Бәйгедә катнашчылар арасында яшь, урта һәм өлкән буын катнашты. Илә намазыннан соң катнашучыларга урыннар һәм бүләкләр бирелде. Имам мөхтәсиб Илмир хәзрәт Хәсәнов киләчәктә дә шундый бәйгеләр үткәрергә дип дуалар кылып тамамлады. Анта нурун ала нур, анта мисбахус. 26 ноябрьдән 5 декабрьгә кадәр Татарстан Республикасы Диния нәзарәте оештырган Рионың Рәшидә исемле Коръән өйрәнү үзәгендә Буа мөхтәсибәте имамнары 72 сәгатьлек белем арттыру курсларында гыйлемнәрен ныгыттылар. Хәзрәтләр көн сайын Рио осталарыннан дәресләр алды. Имамнарның сүзләренә караганда, мондый курслар бик кирәк. Имамнар курсларда укулары турында таныклык алдылар. Анта нурун ала нур, анта мисбахус. 10 декабрь көнне Яңа Тинчәли авылы мәчетендә вагаз мәҗлесендә мөхтәсибебез Илмир хәзрәт Хәсәнов катнашты. Хәзрәт авыл халкы, мәктәп балалары белән очрашты. Илмир хәзрәт насихатында дин мәсьәләләренә тукталды, исламда гаилә, туганнар, күрше хакы турында аңлатты. Илмир хәзрәткә Аллаһның изге рәхмәтләре яусын, инде безнең гызны тыңлап килде. Һәм дә шамилга Аллаһның изге рәхмәтләре яусын, һәм барчагызга да, һәм дә инде менә бу күркәм вагазыбызны мөхтәсибебез Илмир хәзрәт иншаллах инде үзе үткәрә. Һәрберебезгә дә менә бу мәҗлестән бу bir türlü gıylem alıp inşallah sarılıp aldığı günlerimizde özümüzden kitlelik karmaşımızda kullanırga barçamızga da nasip etsin idi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. En birinci Allah Teala'ya maqtav, her bir ayberge biz her vakit Allah Teala'nın maqtarga tiyişmiz. Hem ikinciden Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e biz salavatlar etimiz ne için? Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizge ushbu dinimizni iretip kaldırdı. Ushbu dinimizni bizga nechik biz uni olib borga tiyishmiz. U bizning obraz жизни. Dinni biz silagan vaqtda namozni nechik o'qirg'agina deb silamaymiz. Nechik biz ro'za turga tiyishgina deb silamaymiz. Nechik jimdaga kelirga debgina silamaymiz. Din ul sen qoya bo'lsanda, dinda ekansan, musulmon ekansan, Alloh taolo barlig'ini birligini tanıdın ekansan, sen qoya bo'lsa da o'sha dinda bo'lib qolirga tiyish. Мәҗлисне оештыручы Мәчет имамы Илдар хәзрәт Шәрифзяновка Илмир хәзрәт зур рәхмәтләрен җиткерде. Bizim barımızga da Илдар хәзрәт сезгә дә бик зур рәхмәт, молодцы, шушы эшне алып барасыз. Менә шуңа күрә барысына түзеп, мотор иттереп ул эшне, вазифаны алып барасыз. Имамнарга, муллаларга инде бик зур без рәхмәтләр. Шушы эштә мотор иттереп, тагын да дәвамлы иттереп, тыныч кына алып барга Аллаһ Таала насыйп итсен. Сезгә дә бик зур рәхмәт. Вакыт табып килдегез. Анта нурун ала нур, анта мисбахус. 13 декабрь көнне Буа имам мөхтәсибе Илмир хәзрәт Хәсәнов Кайбыш районы мәдәният сараенда үткәрелгән вагаз кичәсендә булды. Анда район башлыгы Альберт Илгизәр улы Рәхмәтуллин һәм Татарстан Республикасының баш казые Җәлил хәзрәт Фазлыев та катнашты. Шараны районның имам мөхтәсибе Дамир хәзрәт Гыниятуллин башлап җибәрде. Аннан Илмир хәзрәт Коръән укыды. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Вал-'адият ضبحا
فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا. Bizlarning ushbu qilmish Qur'oniy sharifalarimizni, aytgan zikrlarimizni, qilgan duolarimizni, o'zingning keng rahmating ila bo'lmish xato hamda kamchiliklarimizni g'ofillardan aylab, qabullardan qilib, shu muborak qilgan kechalarimizda sayyidli payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga har barchalarimizning da ko'ngillarimizning to'linidan chiqqan salovat sharifalarimiz erishsa edi. Jalil Hazrat Qoybishlillarga o'zining o'timli va'zi bilan islom dinining ahamiyatini anglatdi. Mana bu birinchi tug'an kundan bizga bir necha dars olishga kerak. Eng birinchisi mana kishi iymonli bo'lib tug'di. Bizning bu butun shu yer sharida yashashimizning butun ma'nosi, maqsadi biz iymonli bo'lib yetarli etib yashashga tegish. Allah Teala'dan saf pak imanlı canını kabul etip aldık. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytdı ki, "Ölmeyin desek dilesen her şey değil." Üzümde tutalım menge geldiysen iken, pожалуйста, duraka öyle etip yürü. Ama bir vakit kaytarıp bir resim var desen iken, nişek aldım, şulay nişeke gerek. Kaytarığa gerek. Allah Teala'nın tamık degen servisi var. Eğer tilesen her sarşap, tilesen her sıçrak, tilesen her söylep, bakartatıp bitiremiz iken, degende tarafı startıp alırız dizgide. Kimde milyon yıl, kimde milyar yıl. İmam bir öte algan çoktu. Şuna göre, tamıkka kirinişigine cennette kirirli gitip yaşarga tırışırga gerek. Ilmir Hazrat Qaybish muhtasibi Damir Hazratga Buva madrasasi ismindən g'ashir sadaqalarin madrasamizga ketirgan ishin o'zining rahmatlarini jetkirib, rahmat xati berdi. Bu yıl Allah rahmeti olsun былтыр да har vaqt bizingda sizning Qaybish muhtasibati bizning madrasa bilan, bizning muhtasibat bilan tug'is ilmtada yordam etib turasiz, alhamdulillah, imomlaringiz yordam etib turadi. Shuning bilan biz endi madrasadan kichkinagina shunday bir rahmat xatini azirladik. Hazrat o'qib turmam, sizlarga topshiraman inshaalloh. Endi yo'lga jiring, turmushimda kerak bo'lib, g'aydaga ketmas, конечно, kichkinaroq. Hürmetli Jalil Hazret, İlmir Hazret, Damir Hazretimiz, şundan da bu şunday matur kişi üttürüp sana eminim. Allah'a şükür nasip oldu. Jalil Hazretine indi özümüzden rayonumuzga tağın bir kat getiriyor. Indi biz Jalil Hazretine şun ko'ngildan aytam. Indi ko'pgina rayondaşlarımız o'zlarining ko'ngillarida shunday hislar bo'lgandir. Labib opa bizning ko'pmidir davrda aytdi. Shundan da biz sizni sog'inib kitib olamiz. Anta nurun alan nur, anta misbahus. 21 dekabr kuni Tuban Naratbash avul masjidida mahalla jiyilishi bo'lib o'tdi. Jiyilishda avul imomini saylov bo'ldi. Avul mahallasi bir tovushdan Rustam Hazrat Bahovatdinovni imomlikqa sayladi. Juma namozini yangi saylanib qo'yilgan imom Rustam Hazrat o'qitdi. Biz yangi imomga ishlarida o'ngishlar tilaymiz. Hukuklarni ham dinni, kishilarni ham dinlarini barqa getirgan. Dillarga go'zal matur etib so'ylab ham Allohning mumkinligi bergan. Tavhid ham iymon ahllarining ko'ngillarini islom ham iymon nurlari bilan nurlantirgan. To'g'ri yo'lga ko'rsatuv, qadinga elatuv ham Qur'on oyatlari bilan va'zlab ishdan payg'ambarlar deb bergan. Sening amring o'tab juma namozini yilda Rabbim. Juma namozlarini o'tadik Rabbim. Hamda shoyiq Qur'on Karimdan suralar o'qidik Rabbim. Duolar qildik, tasbihlar tortdik. Anta nurun alan nur, anta misbahus. 27 dekabr Buva madrasasida imomlar jiyilishi bo'lib o'tdi. Jiyilishda muhtasib Ilmir Hazrat Hasanov, rayon imomlari ham muhtasibning yordamchilari qatnashdi. 2018-yilda shahar ham avul imomlarining masjidlarining ishchanligi turida отчетlarini tinglab o'tdi. Imomlarning maktab, avul soveti bilan tig'iz ilmtada bo'lularini tiladi. Shulay turib, endi biz birdan bo'lib, umum bo'lib, shu masalalarni birga shishirga Alloh taolo nasib etsa inshaalloh. Endi masalalar ko'p. Har bir mahallada o'zina ko'ra bir
кичкенә генә бер нәрсә килеп чыга. Шуңа күрә инде без аларны барысында бергә шунда нитергә тиеш шулай дисә. Хәзрәтләргә гыйнвар аена намаз вакыты һәм яңа 2019 елның дини календаре тапшырылды. أنت نور على النور أنت مصباح 28 декабрь көнне Буа мәдрәсәсендә 2 ай буе укылган Коръән хатимен тамамладылар. Дин кардәшләребез атна сайын Коръәннән 2 җүз укыдылар. Хатимне Буа мәдрәсәсенең мөгаллиме Игбол хәзрәт Наврузов алып барды. وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. Ошбу сәгатьләребездә, ошбу вакытларыбызда, ошбу көннәребездә, ошбу җирлегебездә, ошбу нигезләребездә укылган Коръәннәребезне яратып кабуллардан. Шушы укылган аяты кәримнәребез белән яратып, гамәл кылучылардан булырга насыйп итсәң я Раббим. أنت نور على النور أنت مصباح بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Hürmetli буаллар, менә elhamdülillah безнең 2018 ел tamamlandı. Әлбәттә, төрле яктан Аллаһ Тәгалә безгә бирде, шатлыклар да булды, авырлыклар да булды. Әмма инде менә без шушы 18 елга куелган планыбыз күбесе үтәлде. Һәм аларның иң зурлары әлбәттә инде безнең elhamdülillah Рамазан айларыбызда ул инде монарга хәтле алай булмаса да, әмма менә быел Рамазан айында безнең 4 мәчетебездә, elhamdülillah шәһәребезнең 4 мәчетебездә Коръән хатимле таравих намазлары барды. Бу безнең өчен әлбәттә бик зур күтәрелеш. Икенчедән инде менә без быел elhamdülillah мәдрәсәбездә, Буа мәдрәсәбездә балалар өчен, ир малайлар өчен бер смен, кызлар өчен икенче сменда biz инде кунаша алар өчен дини дәресләрне elhamdülillah алып бардык. Һәм шулай безнең инде быел elhamdülillah шәһәрнең 8-нче мәхәлләгә мәчетнең нигезе салынды. Һәм elhamdülillah шулай без бик зур шатлык инде безнең өчен мәдрәсәнең яңа бинасының там бер каты булды. Менә булар әлбәттә бик зур нәрсәгә без шуның белән ирештек. Шулай инде безнең спорт ягыннан да бик күп ярышлар узды, Аллаһка шөкер. Инде ул район күләмендә генә түгел, инде үзебезнең казият күләмебездә. Шулай инде elhamdülillah безнең инде Коръән ярышлары да узды, дини ярышлар да узды. Шуларга бик инде elhamdülillah шатланабыз, чөнки инде менә быел инде безнең зурлап Рамазан бетү хакына инде безнең кичкенә генә бер сабантуй узды балалар өчен. Анда да бик зур шатлыклы булды, Аллаһка шөкер, elhamdülillah. Киләсе елларда да шулай инде безнең шушы спорт чараларын инде без дәвам итәбез. Киләсе елларга мен шушы мәчетебезне иншаллах 8-нче мәчетебезнең шәһәрдә күтәргә ниятлибез алласа. Менә бу мәдрәсәбезнең бинасында иншаллах тәмамларга ниятлибез иншаллах Аллаһның насыйбы белән. Шулай инде дини курсларын дәвам итәргә һәм инде шушы киләсе елларга да барыбызга да матур иттереп шушы ниятләгән, максатка куйган эшебезне иншаллах исән-сау гына үтәп, аларны тәмамларга Аллаһ Тәгалә насыйп итсә иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع